Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику «Творческая среда». «Ижади Чәршәмбе». Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Быел Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле үзенең 85 еллык юбилеен билгеләп үтә. Шул уңайдан, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезне ансамблебездә төрле елларда сәнгать җитәкчесе булып эшләгән шәхесләребез белән таныштырып китәбез. Әлеге бина алдында басып торуыбыз юкка гына түгел. Бүгенге героебезнең иҗат юлы нәкъ менә әлеге сәнгать йортыннан башланып китә. Бүгенге героебыз танылган баянчы, Татарстанның ат казанган артисты, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә 5 ел сәнгать җитәкчесе булып эшләгән шәхес Ринат Сөләйман улы Вәлиев. Хөрмәтле тамашачыларыбыз арасында әлеге шәхесне белмәгән кеше юктыр. Менә безнең данлыклы коллективыбызның 85 еллык тарихында сезнең өлешегез бик зур. Чөнки әлеге коллективта иҗат иткән шәхесләр, иҗат иткән талантлы артистлар, сәнгать җитәкчеләре, алар барысы да безнең милли сәнгатебезгә зур өлеш керткән кешеләр. Менә сез шулар арасында. Сез бит инде гади авыл кешесе, гади авыл баласы. Белгәнемчә, сез әле Татарстан кешесе дә түгел, чит төбәктән килгән кеше. Менә үзегезнең Казанга, безнең мәркәзебезгә килеп эләгү тарихын сөйләгез әле. Әйе, мин үзем чыгышым белән Нижгар өлкәсеннән Грибаново дигән авылдан. Анда безнең инде төбәктә татар мишәрләр яшиләр дип әйтик. Мин аны Казанга килгәч кенә үземнең мишәр икәнемне белдем. Әйе, шуңа күрә бездә анда 40лап авыллар бар инде. Мин кичкенә вакыттан үземне хәтерләгәнемчә шушы якшәмбе көнне сәгать 1дә ниндер передача була иде, теге радиодан Илхам Шакировны көтеп алып тора иде инде, Рафаэль Ильясовлар шикелле шундый шәхесләрнең җырлаганын көтеп тора идем миндә. Минем кичкенә вакытта ук бер шул гармон бар иде инде, баян алдылар аннары. Шуларны тыңлап, үсеп, менә бик каты яратып, шул татар халкының моңын кичкенә вакыттан үземне әнкәй җырлаганны ишетеп, менә шуннан кичкенә вакыттан ук мин Казанны бик хыялланган идем инде. Казанга килергә, аннан төшләрдә күрдем мин Казанны. Аннары баштан мине мәктәптән җибәрделәр, культ просвет училище дип атала иде элек, Нижегородский инде, Бор шәһәрендә. Шуны тәмамлап, мине анда күбесе шушы минем Абросимов дигән үземнең бер баян укытучысы бик шул мине Казанга тоже өндәде инде. Ишлай итеп Казанга килдем, Аллага шөкер. Иң баштан менә шушы мәдәни милли үзәктән үземнең профессиональ юлымны башлаган идем. Оркестр төзергә ирек бирделәр. Үзләре чакыртып алып консерваториядә укыганда әле. Шуннан соң шунда бик матур итеп эшләп киттек. Оркестр, ул баштан кичкенә ансамбль булды, аннан оркестрга менде, халыкка тарала башладык. Чит илләргә йөри башлаган идек. Аннары
үзе Минтимир Шарипович үзе шатып бу оркестрны һәрбер килгән сайын монда чаралар була иде. Безнең бөтен оркестр безне кочаклап ала иде инде ул. Шуннан соң үзе юл күрсәтте инде менә шуны озын сүзнең кыскасы. Шунда 3 ел эшләгәч, ул миңа тәкъдим итте җыр бию ансамбленә җитәкче булып. Сөекле безнең президентыбыз беренче аның сүзен бер кашан да инкар итеп булмады, чөнки анда әле хәзер Миниханов Рөстәм абый да шунда иде, Тарханов да шунда иде, бөтен ниләрдә, түрәләрдә шунда иде. Анда беренче ул тәкъдимне кире кагып булмады. Шунда ышаныч миңа белдергәч, шуннан минем җыр бию ансамбленда инде минем зур шундай ни школа китте инде дип әйтик. Ринат Сулейманович, ансамбльгә сез ничә яшьтә килеп кирдегез? Сез бит инде гади артист булып кына түгел, җитәкче булып килеп кирдегез. Һәм менә шушы эшкә килгән иң беренче көнегезне хәтерлисезме? Хәтерлим, конечно. Бу бик ответственный көн иде минем өчен. Мин дә аның өчен 2 көн әзерләндем. Ничек керәм икән, ничек нитәрмен микән? Мин килеп кергәндә әле миңа 28 генә яшь иде. Әле мин яшьрәк тә күренә идем, бер 24 яшьлек шикелле генә. Анда элекке атаклы биючеләр, апалар, хордагы гомер буе эшләгәннәр. И балакаем, ничек кенә эшләрсен икән син монда дип, җәлләп мин булай гына карыйдым. Мин тем действительно ничек эшләрмен икән дип, ну барыбер инде шундый ышаныч, уверенность булмаса иштә мин анага просто алынмаган булыр идем. Дөрес әйткәндә бөтен нәрсәгә уверенность кирәк. Шуңа күрә менә шундый эшләп киттем инде, Аллага шөкер, 5 ел буе эшләдем мин анда. Аннары бит беренче елны мин җитәкче булып эшләгәч, әле ярты елданмы, 1 елдан соңмы, әле миңа шундый вазифалар өстәлде тагын. Мин әле директор да булып 2-3 ел тагын эшләдем. Өстәмә. Шуңа күрә аннары инде менә бик каты авыр булгач, Юрий Леонидовичны чакыртып алдым, И аннары инде 2 булгач инде җиңелрәк булды эшләргә. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле ул халкыбызга бик күп танылган шәхесләрне биргән оешма. Әлеге коллективта заманында бик күп мәшһүр җырчыларыбыз, биючеләребез үзләренең иҗади юлын башлап җибәргәннәр. Һәм шушы ансамбльдән аерылып чыккач та үзләренең иҗади юлларын зур сәхнәләрдә дәвам иткәннәр. Ринат Сулейманович, сез дә шушы шәхесләр белән очрашкансыздыр ансамбльдә, шушындый кешеләр белән аралашкансыздыр. Һәм менә ансамбльгә килеп кергәч тә инде ансамбльдән инде ничә еллар буе хезмәт иткән шәхесләр белән эшләве сезгә авыр булмадымы? Шул, Рамил, мин үзем дә уйламагайным, шулай булыр, шулай килеп чыгар дип. Минем өчен кичкенә вакытта җырлаган Илһам Шакировлар ниләр белән бергә эшләве инде, эстрадалар белән, барсы белән дә бергә эшләргә туры килгән иде. Аннары инде әле мин яшьрәк чакта бит әле ансамбльгә җитәкче булып килергә туры килде. Әле ул вакытта мин эшлегенә башлагайным, теге зур абзыйлар, зур шәхесләр белән дип әйтик инде. Шуңа күрә алар белән ни идара итү, теге җитәкче буларга алар өстеннән миңа бер дә ништер уңайлы булмады баштан. Бик ответственный булды инде. Ни эшләтәсең, язмыштан узмыш юк. Шулай иттереп, Аллага шөкер, менә иң беренче әйтәсе килә, шул җитәкчеләрне гомер буе эшләгән Рәшит Мустафин, легендарный баянист, оркестр җитәкчесе, аннары Раиля Гарипова, аннары Венера Хасановна, инде мәрхүм. Алар мине аңлап,
минем талантны күреп, алар миңа бөтен репертуарны күрсәтеп, нитеп, алар булыштылар бик күп. Иң баштан Золотой фонд белән күрсәтеп, ничек менә алар белән бергә эшләргә туры килде. Алар миңа бик күп тәҗрибә бирделәр. Аллага шөкер, бу инде минем өчен тормыш мәктәбе булды, бик зур. Теге сәнгать буенча, һәм сәнгать буенча да, җитәкчелек буенча да. Аннары шундый шәхесләр белән эшләргә туры килде. Атаклы җырчы, халык артисты, мин бик яратам аның җырлаганын, Шамил Ахмеджанов. Аннары Ания Туишева. Алар шунда гел педагог булып та һәм солистлар булып та эшләделәр инде. Шуңа күрә алар белән эшләү минем өчен бик бәхет булды инде. Шундый зур артистлар белән. Аннары элекке шәхесләр, элегрәк миңа кадәр эшләгәннәр дә алар килгәләп җырлыйлар. Нафиса Василова гел минем нигә кереп, теге бүлмәгә кереп әңгәмә кыла идек. Аннары әзмәс булса да Әлфия Авзалова да килгәләп җырлый иде. Ул бит үзенең сәнгать тормышын ансамбльдән башланган. Шуңа күрә бик күп шәхесләр белән Равил Габдрахманов, беренче солист, танцор, теге биюче дип әйтик инде. Ул да килгәләп җырлый иде. Без бергә әле гастрольләргә да күп җырдык. Бөтен күп шәхесләр белән элекке Лима Кустабаевалар, ниләр, алар барысы да миңа бик күп сөйләделәр ансамбль турында. Мин Скала Зубов янына да бардым. Белештем, нинди репертуар ул куйган, ничек, нинди ни. Аннары безгә килеп йөрде Липаев дигән исемен, Борис Липаев, ул да бик күп сөйләде. Һәм бик күп анда сөйләүче, эшләгән кешеләр бик күп үзләренең кешеләрен, гомерләрен куйган ансамбльгә. Шундый шәхесләр белән бик күп аралашырга туры килде. Сез бит инде ансамбльдә 2000 еллар башыннан башлап идарә иттегез. Менә бу безнең сәнгатебез өчен авыр еллар булды. Бу инде күчеш чорлары еллары. Менә шушы елларда үзегезгә менә шушындый йөкне алып, шушындый зур вазифалык алып, безнең татар коллективы белән идарә итү авыр булдымы? Рамил, бик дөрес. Бу минем өчен көтмәгәндә әйттем бит инде. Гел мин оркестр җитәкчесе буларак кына теге сәнгать белән генә шөгыльләнгән кеше идем. Монда инде бөтен вопрослар, монда сәнгать вопросы да, аннары бөтен теге туру артистларга туру мәсьәләсе буенча да, финанс, бөтен нәрсә шул җитәкчедән сорыйлар инде. Мин главный җитәкче булып куелгач, шуңа күрә директор вазифасында алырга туры килде. Ул теге менә үзгәрү чорлары бит инде шул елларны, үзгәрү чорлары. Анда менә казначейство дигән нәрсә килеп чыкты. Үзеңнең теге акчаңны үзең ала алмый торган еллар, теге пока смета ясап, теге аларга ышандырып, менә шундый безгә программа кирәк, нәрсә өчен кирәк, бөтенесен билгеләп, тәмамлап, теге төгәлләп әйтмичә акчаны алып булмый торган чорлар. Аннары бу беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, мин бит инде ансамбльнең иң авыр чорларына туры килдем. Сменлы поколение дигән нәрсә бар, име? Яшьләрне анда миңа кадәр инде яшьләрне ала башлаган булганнар. Аннан аттестация булган. Аннары мин килгәндә ансамбльнең костюмнары да, бөтен киемнәре дә искергән иде. Аннары автобусларда йөрмәйде инде. Теге гастрольгә да җырып булмый иде. Анда минем өстемә әле 28 яшьтә мин әле үземне малай шикелле генә хисә идем. Бөтен нәрсә минем өстемә, теге бухгалтериядан башлап, вахтерларга, шоферларга кадәр минем өстемдә. Әле шул вакытта миннән таләп ителәләр иде программалар. Әле шул вакытта да, әле Аллага шөкер, менә шушы Раилә ханым Гарипова һәм бөтен җитәкчеләр белән алар башлаган булганнар 1000 еллык репертуар. Шуны дәвам итеп, шуларны бердә элекке булмаган шул бер ел эчендә зур ике өлештән торган, берсе зарубежный, әле бер кашында эшләмәгән булган ансамбль элек миңа кадәр зарубежный репертуар ясадык. Зарубежный теге чит ил, ирландский, американский төрле биюләр куйдык.
И шуннан шулай иттереп әле без дискта чыгардык әле Франция өчен оркестр белән. Специально теге рус һәм татар көйләрен яңадан ясап. Аннары татарча, ир-яңа татарча золотой фондка кирмәгән бөтенләй шундый репертуар чыгардык һәм шул ук вакытта иң беренче безнең үзебезнең концертный зал булмагач, Камал театрында без беренче концерт ясадык бит инде. И шунда әле Минтимер Шәрипович үзе дә килде. Карарга инде беренче концертны. Шуңа күрә бик авыр еллар булды. Һәм минем тәҗрибә дә әле җитәкчелек тәҗрибәсе дә җитәрлек түгел иде. Но әмма ләкин мин дөрес әйткәндә үземне хәтерлим, иртә уяна идем. Ансамбль башта кич белән көне буе, и кич белән килгәч өйдә дә шул ансамбль гына башымда. Ничек менә моннан алырга акча, моннан ничек? Ну Аллага шөкер, иң беренче Минтимер Шәриповичка бик зур рәхмәтем бар, чөнки ул безгә 100% надбавка ясады. Шул надбавка әле икенче симфонический оркестрга да эләкте, әле народный оркестрга да Шутиковка эләкте, әле Аллага шөкер. Аннары иң зур рәхмәтемне әйтәсем килә Рөстәм абый Минихановка. Чөнки ул бик зур ярдәм итте ансамбльгә. Бик зур безгә яңа аппаратура, яңа микрофоннар, яңа костюмнар тегергә бик зур финанс ярдәм күрсәтте. Һәм аларның ярдәме белән шулай иттереп бу кризистан ансамбль Аллага шөкер бөтен финанс ягыннан да, техник ягыннан да һәм сәнгать ягыннан да шулай иттереп киемнәр ягыннан да бик күп үзгәрешләр булды. Ерак юллар аша килгән, мирас булып бу моң, бу җыр. Бабамнарның милли рухын шушы җырлар ныгыткандыр. Сары яфраклар шикелле, сагышлы татарның моңы. Һәр төбәктә яши ул моң, туган илне сагындырып. Сәйяр халык, гайяр халык, сабыр, дәртле, эшчән халык, сабан туйда, кырда, җырда, көрәштә бил бирмәс халык. Кайларда тормыш итсә дә, кыйбласы Казандыр аның. 1000 ел буе үзенә тарта ямлы Идел йортның даны. Данлы Казан, шанлы Казан, бүген дә бит һәр тарафтан җыр биюгә һәвәс булган. Кардәшләрең сиңа кайткан. Без Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең керү ишеге янында басып торабыз. Менә Ринат Сөләйманович, әйтегез әле, җыр һәм бию ансамбленә еш киләсезме һәм килгәндә нинди хисләр белән киләсез? Беләсезме, беренче 10 ел бик сагынып килә идем. Ансамбльдән инде киткәч. Хәзер инде Алла бирсә килгәндә ностальгия. Шундый приятный, шундый нидер хисләр инде, бик яхшы хисләр. Чөнки ансамбльнең үзенең нидер җаны һәм үзенең нидер нуры бар. Монда бит инде бөтен ничә еллар буе бөтен татар халкының бөтен төбәкләрдән җыелган золотой фонд, монда шундый бик күп монда татар халкының җыелган бөтен иң матур җырлары, биюләре, җәүһәрләре, музыкасы. Анда бер-ике тапкыр килеп уже тыңласаң, шунда бөтен репетицияларын, бөтен монда булган генеральный концертларны инде
шуннан гөмөргә шул кала теге, яни синең теге мөхәббәт кала шушы әйбергә. Анарга берничектер битараф булып булмый. Шуңа күрә аның үзенең җаны бар, ансамбльнең һәм үзенең нуры бар. Менә хәзер әйдәгез әле безнең хөрмәтле кунагыбыз белән менә шушы җанлы ансамбльнең эшенә узыйк. Ринат әфәнде, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле сезнең өчен нинди төшенчәгә ия? Һәм сезнең иҗади тормышыгызда ансамбль сезгә нәрсә бирде, нәрсәләргә өйрәтте? Бер сүз белән әйтеп китсәм, ансамбльне турында, ансамбль ул безнең Татарстаныбызның изек кашы инде. Монда бу ансамбльдә зур шәхесләр, композиторлар эшләгән бит инде, үзенең көчләрен керткән, үзенең сәнгатьләрен. Шуңа күрә монда инде ничә еллар буе иң беренче булып ул бүтән иң яхшы әсәрләр монда тупланган. Ә мин инде исә татар халык көйләре белән идарә теге ишетеп, шулар белән үскән малай. Аннары инде современный көйләрен генә ишетә идек без теге, тем более Нижгар өлкәсендә үскәч, монда бөтен әйбер монда килеп җитмиде дип әйтеп киттем электә. Шуңа күрә мин монда килеп кергәч инде, монда теге менә булай шундым, шундый яхшы фольклор монда. Халык әсәрләре, композитор әсәрләре шул хәтле күп кырлы бөтен нәрсә тупланган. Шуның эчендә мин теге 2 баскыч, 3 баскыч түгел, 10 баскычка сразу үсә башладым. Композитор буларак миңа бик зур ни булды монда. Тәҗрибә һәм опыт дип әйтегендә. Шуңа күрә шушы моң белән мин 5 ел монда кабинетта утырганда да, хор репетиция эшләгәндә дә, оркестр эшләгәндә дә гел ишетеп тордым мин. Бөтен көйләр менә минем теге көне буе монда ишетеп торсам, төне буе минем кулакта нитә иде ул теге. Яңгырап тора иде. Шуңа күрә мин монда бик күп профессиональ музыкант буларак, татар халык белгече буларак, теге татар халык көйләре остазы буларак миңа бик күп үстем мин теге. Миңа бик булышты ул. Шуңа күрә икенче яктан бу инде коллективта эшләү, шушындый зур тәҗрибәле, ответственный коллективта эшләү һәм Татарстан иң беренче коллективы инде бу миңа тормыш мәктәбе булды. Шундый зур шәхесләр, артистлар белән Музафаровның әсәрләре, Салих Сайдашның әсәрләре монда яңгырады. Аның Ключуров дип әйтеп киттек бит монда бик күп шундый үзләренең теге хор Абдуллин күпме әсәрләр эшләп калдырган. Менә үземнең төбәктәге булган урам көен монда ишеттем, бөтенләй икенче төрле. Бездә теге монда картуф диләрен аны. Нинди матур композиция эшләгән бит инде ул хор өчен. Менә монда ул бөтенләй икенче краска белән профессиональ яктан. Миңа бу яңгырау күбрәк тә ошый әле үзебезнең төбәктә җырлаганга караганда. Ринат Сулейманович, менә 17 елдан соң сез үзегезнең эш бүлмәгезгә әйләнеп кайттыгыз. Менә берничә минутка гына булса да, бер юлы җитәкчелек итү һәм артистлар белән бергә сәхнәдә чыгыш ясау ничегрәк булды? Җитәкчелек итү белән финанс якларында иткәч, сәнгать ягында һәм шул ук вакытта әле мин эстрадада бит теге дәүләт аркылы да чаралар булганда мине чакырталар иде. Кичкенә гармоннарда уйнарга туры килә иде. Шуңа күрә бөтенесен бергә җитәкчелек белән итеп алып бару бик авыр ул, дөрес әйткәндә. Шуңа күрә менә 5 ел эчендә мин бик күп көч керттем. Теге җитәкчелекне ташламаска, ансамбльдә үстерергә һәм үземнең сәләтне дә һәм профессиональ нине дә теге төшермәскә дип. Шуңа күрә мин аннан уйладым инде 5 елдан соң мен или руководитель булып калырга гына кирәк, или яисә инде яңадан үзеңнең Аллаһ Тәгаләдән биргән сәләтне югалтмаска дип, шуңа күрә мин ансамбльдән китәргә уйладым. Ансамбльгә битараф түгел бүген дә һәм кирәк булганда үзенең ярдәмен күрсәтергә һәр вакытта әзер. Композициялар күп, башта күп йөри.
Кирәк булганда, менә Аллага шөкер, Айрат Ринатович Хаметов миңа инде тагын да бер заказ ясады. Алла бирсә, бәлкем әле шундый творческий эшләрдә алып барырбыз киләчәктә. Менә шушы өстәл артында утырганда күпме планнар корылган, күпме концерт программалары барлыкка килгән, күпме әңгәмәләр узган, шулай бит. Әмма сез җитәкче булганда да күңлегез белән һәрвакыт артист булып калдыгыз. Һәм бүгенге көндә дә сез Татарстанның атказанган артисты исемле дәрәҗәдә булсагыз да, күңлегез белән гап-гади артист, сәхнә кешесе, шулай бит. Шуңа күрә сезнең белән янәшәдә һәрвакытта да менә шушындый матур гармоннар, баяннар, менә шушындый безнең халкыбызның милли уен кораллары. Менә бүген дә сез буш кул белән килмәгәнсез, үзегез белән үзегезнең инде иптәшегезне дә алып килгәнсез. Менә шушындый матур, шундый безнең күңелләрне, күзләрне иркәли торган милли уен коралы тальян гармон менә безнең өстәлебездә утыра. Һәм безнең халкыбызның мирасын, халкыбызның күңел көзгесен күрсәтә торган менә шушындый милли уен коралыбыз булганда, әлбәттә инде аны тыңлыйсы килә безнең. Ринат әфәнде, үзегезнең күңел халәтегезне һаман да безнең яраткан халкыбызга тапшырасыз. Безнең милли моңнарыбызны, милли җәүһәрләребезне безнең сөекле тамашачыларыбызга, милләттәшләребезгә тапшыруда зур өлешегезне кертәсез. Татар сәнгате сезнең кебек кешеләр булганда мәңге яшәр. Бик зур рәхмәт сезгә безнең белән бүген әңгәмә корганыгыз өчен һәм сезгә алдагы тормышыгызда тагын да зур иҗади уңышлар, шәхси тормышыгызда тагын да зур бәхетләр телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Без сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, шушындый матур ки астында шушындый матур сүзләр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Сау булыгыз.